Чиратта хадис ан Самурата ибн Джундуб. Самурат ибн Джундуб хәбәр итә, әннә нәби саллаллаху әннә нәбиюллахи саллаллаху алейхи ва саллям кал ухдуру зикра. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Аллаһны зикр итү мәҗлесләрен мәҗлесләрендә булыгыз ди. Аллаһны зикр итү мәҗлесләрендә бул, ягъни монда җомга турында сүз бара. Җомга э, хөтбәсе турында сүз бара. Вадну минәл имам. Һәм шулай ук имамга якын утырыгыз. Фа инна раҗула ла язалу ятабагаду хатта юаххару фил җаннати ва ин дахалаха. Һәм кеше кеше э, имамнан ераграк утырган саен Имамнан, ягъни җомга хөтбәсендә имамнан ераграк утырган саен, шулай ул җәннәттә дә ул ерагаячак. Җәннәттә дә ерагаячак, хәтта шушы җәннәткә керсә дә. Бу сүзләрнең мәгънәсе җәннәтнең иң яхшы өлешеннән, җәннәтнең уртасыннан, ягъни җәннәтнең иң биек өлешеннән ул ерагаячак. Ни өчен? Җомга хөтбәсендә имамнан ерак утырган өчен. Шуңа күрә иң беренче э, бу хәдистә имамга якынрак утырыгыз ди. Имамга якынрак утырыгыз, ягъни безнең хәдисләрдә килә, э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җомга хөтбәсен биргәндә сахабалар аның тирәли утыра торган булганнар. Ягъни барысы да җомга хөтбәсенә аңа карап утыра торган булганнар. Бүген күргә, күргә туры килә мәчеттә, мәсәлән, озын рәт. Имам каршыда хөтбә бирә. Бөтен кешеләр дә алга карап утыралар. Э, кырыйда иң кырый иң кырый рәттә утырган кешеләр димәк имамга таба борылмыйлар бу дөрес түгел иң кырыйдагы кеше имамга таба борылып утырырга тиеш һәрберсе һәрбер җомга хөтбәсендә булган кеше алар э, тәннәре белән башлары белән имамга таба борылып утырырга тиешләр монысы беренче мәсьәлә икенче мәсьәлә э, җомга көне мәчеткә кергәчтен күп кешеләрнең э, мәчетнең иң ахыргы рәтләрендә рәтендә утырганын күрергә туры килә Хәтта алда буш урын булса да, алар керүгә э, мәчетнең иң ахыр рәтендә утыралар. Юк, менә бу хәдистә килде, әгәр кеше шулай утыра, утыра икән, димәк ул җәннәттә ерагаячак. Димәк ул җәннәттә ерагаячак, шуңа күрә мәчеткә килдең икән, алда урын бар икән, шул иң беренче урынга барып утырырга кирәк. Һәм инде шулай ук бу хәдистә икенче мәсьәлә җомга намазына, җомга хөтбәсенә иртәрәк килергә кирәк. Иртәрәк килергә кирәк. Ни өчен? Э, имамга якынрак урынны алыр өчен. Имамга якынрак урынны алыр өчен. Баракаллаһу фикум. Аллаһу алям. Дәвам итә.